Исеме күңелгә ятышлы Таллыбүләк авылы зур түгел, нибары 6 дистәләп кенә йортлы, әмма бирдә тормыш кайный. Авылны әнә шулай гөрләтеп яшәтүдә Наил Мотыйгуллин җитәкчелегендәге Таллыбүләк хуҗалыгының өлеше зур. Сатуында әйбәт кенә алып барабыз. Менә инде сөтләрне көннән-көн арттыруга таба инде дип. Менә инде бүгенге көндә бер сыерга 20 литр сөт сабабыз. Инде безнең инде узган ел белән чагыштырганда елдан-ел арту бара. Менә былтыргы елда инде бер сыерга без 7600 килограмм сөт саудык. Быел инде тагы да арттырып инде 8000-гә җитәргә дип торабыз инде. Таллыбүләктә яңалыкны беренче булып тормышка ашыралар. Биредә малларны күптән инде яңа технология буенча тукландыралар. Биредә һәркемгә ел әйләнәсе эш җитәрлек. Бүләктә тудым, шушында эшлим. Кышка районында ниде вакытта маллар сатабыз. Язгы кәсимсездә эшлим, басуда. Фермада 750 баш мөгезле эре терлек асрала. Шуның 200 башы савым сыерлар. Авылда 93 елдан бeri яшибез. 2011 елдан бeri семинатор булып эшлим. Әле пенсиядә булсак та бездә 20 белән дә һаман эшлибез әле. Үзебезнең инде колхоз алдынгылар рәтендә бара. Без инде хәзер ел сайын сез саучылар ярыш үткәрәләр бит инде район буенча. Мен ул ярышларда һәр вакытта ел сайын инде призлы орыннарны алып барам, Аллага шөкер. Таллыбүләктә белгечләрне үзләре әзерлиләр. Нияз Мотыйгуллин әтисенең Бит инде шәһәргә китәргә талпыналар. Менә син әтиең дә шушы авылда булгач, үзең дә кичкенәдән шунда кул арасына кирип үскәнсеңдер инде. Үкенмисең авылда калгандыга? Юк, без шәһәрдә дә китәләр вакыты белән. Хуҗалыкта ел ярымга җитәрлек терлек азыгы әзерләнгән. Былтыр 1 гектардан 30 центнер уңыш алганнар. Биредә эшләүчеләрнең күбесе бәхетен туган җирендә тапкан. Яшьләрнең авылга тартылуы шатлыклы күренеш. Азнакай шәһәрендә туып үссә дә, мәктәпне тәмамлагач Марат Латыйпов хуҗалык юлламасы буенча агроном һөнәре ала. Таллыбүләк кооперативында 3нче елын хезмәт куя. Үз эшемне яратам ди ул. Теории все в универе познали, практику, получается, познаем сейчас, уже потихонечку тут закрепляем. Работается хорошо, нравится тем, что как бы все равно есть какое-то единение с природой, вот эти все красоты видим и, в принципе, наслаждаемся свежим воздухом.